Hayırlı kеш, siz Müslüm televизия тапшыларын qoraysiz. Жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мен Дима Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Районда урак финишка килеп җитте. Туган Якагра фирмасы Исламов һәм Әюпов крестьян фермер хуҗалыклары игенчеләре урып җыю эшләрен беренчеләрдән булып төгәлләде. Безнең иҗат төркеме Әюпов хуҗалыгында урып җыю эшләре төгәлләнгән мизгелләрне төшереп кайтты. Әюпов фермер хуҗалыгы быел 1100 гектарда бертөкле культуралар икте. Аның 300 гектары арпа, калганы язгы һәм көзге бодай. Хуҗалык чәршәмбе көнне районда беренчеләрдән булып урып җыю эшләрен төгәлләде. Без барганда кыр караплары соңгы сутыйларда бодай суктыра иде. Игенчеләрнең дә, җитәкчелекнең дә кәефләре күтәренке. Ни дисәң дә, уңышны кыска срокта, югалтуларсыз җыеп алганнар бит. Быелгы урак буның әйбәт булды инде. Менә көннәрдә килеп торды, 40 килеш алдык. Көзгө бодай бедан 300 гектар чамасы, 50 сентнер чамасы китте инде. Кайсы бер артыграк, кайда кимрәк шунда. Язгылары менә тоже 30-га якын. Уңышка яхшы нигез салуның нәтиҗәсе бу. Әюповлар югары репродукциялы орлыклар чәчүгә өстенлек бирә. Үсеш стимуляторларын куллануда үз нәтиҗәсен биргән. Чәчү вакытында һәр гектарга берәр сентнер исәбеннән катлаулы ашлама керткәннәр, 2 сентнердан аммиак селитрасы белән тукландыру үткәргәннәр. Авыл хуҗалыгы компанияларын уңышлы башкару өчен Әюпов хуҗалыгының техник потенциалы җитәрлек. Чәчү, урып җыю, җир эшкәртү техникасын яңартып кына торалар. Яңа трактор алдык. K742 премиум деген Mercedes моторлы. Әле эшкә кермәгәннәр. Сабан кайтардык, сөреп бетерәбез бөтен җирләрне. Тагын 2 тагылма корал кайтты. Хуҗалыкта техник базаны яңарту, тулыландыру белән бергә төзү, төзекләндерү юнәлешендә дә күп эшләнә. Шиятүбә авылындагы базада да төзекләндерү, яңарту эшләре алып барыла. Төзелеш тә күп булды. Склад төзедек 30-60. Шиятүбәдә мастерская итәдебез. Каркаслары бастырылды. Көзгә хәле ясап бетерәләр инде. Анасы КЗС төзедек баланы да. Бүтән яңартып, яңа барадоннар куйдырып. Хуҗалык комбайнчылары бу сезонда 12-13 мең центнер ашлык суктырган. Беренчелек Акрыс комбайнын иярләгән Александр Черногорлов кулында. Полиция комбайнында эшләгән Сергей Якимов белән Владислав Дорофеев та сынатмаган. Комбайннардан икмәк ташуда Фәнис Гыймаев аеруча өлгерлек күрсәткән. Армиядан кайткач машина утырында шул келес яз көне чәчү, көз көне убырып инде. Бу елга урак нәрсәсе белән истәп ала? Быел урак җиктер тиз булган сыман булды инде. Җиңел дә түгел инде ул, авыр да түгел дигән сыман. Булай ипекәйләре Ипекәйләр булды, комбайннарны тоткарлыксыз ташып тордылар инде. Әйбәт булды. Чәчүләр дә әйбәт үтте, менә урожайлар әйбәтрәк булды. Былтырга караганда. Бай канагат булды. Комбайннарны саклауга куябыз да инде, җир эшкәртергә чыгабыз. Ашлар сөрүгә. Басуда көзге эшләр дәвам итә. 260 гектарда көзге бодай чәчкәннәр, комбайннар артыннан саламны рулонлап баралар, җир эшкәртүгә керешкәннәр. Әлеге агро чараларны да технологик срокта яхшы сыйфат белән башкаруны максат итеп эшли Әюповлар. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевизиясе. Узган уку елын читтән торып тәмамлаганнан соң күп кешедә сорау тугандыр. Быел уку буламы соң? 1 сентябрьдә район уку йортларында тантаналы линейкалар үтте. Димәк, укуда булачак. Әтияниләр бу урында җиңел сулап куярга мөмкин. Чөнки баланы өйдә компьютер каршында укыту җиңел булмагандыр. Укытучыларга да гадәти булмаган режимда эшләү авырга туры килде. Шуңа да карамастан узган уку елын яхшы нәтиҗәләр белән тәмамлый алдык. Быел уку тәртибе ничек? Шул хакта Ләйсән Сабирова әзерләгән сюжетта. Район үзәгендә тантаналы линейка Мөслим лицейында башланып китте. Ул һәр вакыттагыча оешкан төстә барды. Быел лицейга 1 класска 73 укучы килде. Тантана кунакларын район башлыгы Рамил Муллин тәбрикләде. Бу мәктәп үзенчәлекле булып бик күп 1 класстан балаларыбыз килде. Әлбәттә без инде моның өчен бик шатланабыз. Чөнки нәрсәгә әйтсәң дә, шушы бүген әле букет күтәргән, бантик кигән, бәйләгән кызларыбыз, инде атып кәштем кигән җегетләребез, алар инде әлбәттә безнең киләчәк. Уйлыйм, барыгызны мәктәпне сагынып килгәнсездер, мәктәп сезне сагынып көтеп алды, укытучыларыгыз сагынып көтеп алды. Шуңа күрә инде бу ел безнең өчен әлбәттә хәерле генә булсын иде. Мөслим гимназиясенә быел 70 яңа укучы керде. Уку гадәти тәртиптә барачак. Әмма 10 класслар өчен бераз яңалык бар. Алар хәзер профильдә кирәк булмаган фәннәрдән баш тарта ала. Мәсәлән, социаль-икътисад профилендә биология, география һәм физика фәннәре укытылмаячак. Динар Харитонов 11 класска бара.
кем булырга теләвен инде белә, әмма безгә әйтмим диде. Минем һаман әле 9 класска барган кебек. Алай үзем 11 класс итеп хис итмим. Киләчәк һөнәр буенча ниятләрегез бармы? Әйе, минем ниятләр бар. Уже мин беләм кая керәчәгемне. Нәрсәләрдән имтиханнар бирәсез? Мин имтиханнар сайладым физиканы, профильный математика һәм рус теле. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе бәйрәм линейкасында Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры, районның кураторы Равил Кузуров та катнашты. Ул укучыларга президентыбыз Рөстәм Миңнехановның котлау сүзләрен җиткерде. Her yılını 1 сентябрь җитте ise biz жылы хисләр белән мәктәпне укыган елларны, яраткан укытучыларыбызны, җанга якын сабакташларыбызны искә төшерәбез. Тормышыбызда мөһим вакыйгалар, файдалы, мәрхәмәтле гомерләр, башлангычларын күпчелеге күңелегебезгә шул чорда салынган. Тукай мәктәбенә 1 класска быел 44 укучы килде, 11 классны 16 укучы тәмамлый. Әйтергә кирәк, быел мәктәпнең коридор, класс һәм ашхана өлешләре ремонтланган. Иктисади яктан ел җиңел килмәсә дә, бу эштә ярдәм иткән иганәчеләргә район башлыгы рәхмәтләрен белдерде. Шушы мәктәп телебезне, мирасыбызны өйрәнүдә тагын бер этәргеч булсын дип теләде Рамил Хамзович. Бәйрәм кунакларын район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов та тәбрикләде. 5 ай буе үтте, 5 ай буе күрешмәдек сезнең белән. Без шатман сезне яңадан шушы мәктәп усагында каршы алырга. Сезгә инде бу уку елында бернинди стант аша түгел, чынлап та укучы белән укучы капма-каршы басып, капма-каршы сүз әйтеп, бергә әйбәт кенә укуларны башлап, әйбәт кенә укуларны тәмамларга. Инде 1 классларыбызга алар инде бүген әле кая барганнарында аңламыйлар да бәлки, ләкин аларның мәктәпкә барасы килгәннәре күренеп тора иде иртән үк. Мәктәпләрнең күзләре янган, аларның күзләре янып тора иде. Балаларның күзләреннән дә, үзләре әйткән сүзләреннән дә шуны аңлап була. Алар читтән торып укуны ошатып бетермәгән, мәктәпне сагынып килгән. Мин 6 класска барам. Дистанцион уку миңа ошамады, мин мәктәпне сагынып килдем. Партадашың белән иткәләшеп, төрткәләшеп утыруга ни тора? Шуңа күрә быел уку елы хәвеф-хәтәрсез генә узар, авырлыкларсыз гына булыр дип ышанабыз. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар гына түгел, өлкәннәр дә диктант яза. 3 сентябрь көнне җиңү диктанты акциясе үтте. Акциядә Россия Федерациясының бөтен төбәкләре дә катнашты. Диктант Бөек Ватан сугышы темасына киң җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү максаты белән үткәрелде. Быел бөек җиңүгә 75 ел тулды. Ел әйләнәсе шушы зур датага багышланган чаралар оештырыла. 3 сентябрь көндезге сәгать 2-дә илебезнең барлык төбәкләрендә дә җиңү диктанты узды. Аны бердәм Россия сәяси партиясе оештырды. Мөслимдә диктант лицей базасында үтте, чөнки мәктәпнең мондый чаралар үткәрү өчен матди техник базасы бар. Диктантны үткәрүдә район мәгариф идарәсе методистлары ярдәм итте. Диктант үзе тест формасында һәм аның сораулары Бөек Ватан сугышына багышланган иде. Биремнәрне эшләү өчен 45 минут вакыт бирелде. Диктант 4 аудиториядә узды һәм анда 60лап кеше, нигездә лицей укучылары һәм укытучылары катнашты. Шулай ук җиңү диктанты онлайн форматта да барды. Анда Мөслим районыннан 100ләп кеше теркәлгән иде. Җиңү диктантына башка илләрдә кушылды. Алар арасында хәтта Австралия, Никарагуа, Марокко кебек илләр дә бар иде. Диктантта яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр 2021 елда Мәскәүдә узачак бәйрәм парадына чакырылачак. Ләйсән Сабирова, Динар Минхаҗев, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары узды. Мөслим телевидениесе аларның һәр кайсында катнашып, җыеннарда күтәрелгән мәсьәләләр белән таныштырып барды. Байык һәм Әмәкәй җирлекләрендә үткән җыеннардан Лилия Шәймиева репортажы. Байык авыл җирлеге 210 хуҗалыкта 552 кеше яшәүче 4 авылны берләштерә. Җирлектә төп гомуми мәктәп, балалар бакчасы, 2 ФАП, мәдәният йорты, элемтә бүлеге 2 мәчет, кибет, янгын сөндерү хезмәте халыкка хезмәт күрсәтә. Узган елда җирлектә 6 бала туган. Монда инде авылда эшләгән кешегә мин әйтәм, iş бар, işleyen kişi intikmi, işleyen kişi her vakit taba, üzerine kiregin ola. Bunda indi minale şu yerlikte, ziyarette de neydi songa yolga da çıkıp ne diyeceğim? Boyaq yerliginde yaşaw için bizge barlıq şartlarda tutulgan. Mektebimiz var. Mektebimiz orta mektep buldu. Hazır tüp orta bilim biritirgan mektep, kollektivimiz toplangan. Mektebimiz 2 mertebe kapital remont ötken. Balalarımız selamet.
Жерлектнең зур терәге кеше эшмәкәрлек. Жерлектә 8 фермер хуҗалыгы, 2 гаилә фермасы бар. 2 кеше кошчылык белән шөгыльләнә. 1 кеше шәхси кибетен тота. Үзара салым акчасына Дусай авылы клубының түбәсе ябылган. Боек авылы зиратының коймасы металл штакетник алыштырылган. Боек авылының су скважинасына проект документациясы эшләнә һәм профнастилдан койма тотыла. Боекның Собан туй мәйданы утыргычлар һәм навес. Җиңүнең 75 еллыгы алдыннан Боек авылында һәйкәлгә косметик ремонт ясалган. Барлык авылларда да юлларны тигезләү эшләре башкарылган. Әмәкәй кунакчыл авыл җирлеге район үзәгенең иң чигендә урнашкан җирлек Әмәкәй һәм Әлмәт авылларын берләштерә. Әмәкәй авыл җирлеге территориясендә 4 гаилә фермасы эшләп килә. Җирлектә мәдәният йорты, авыл клубы, мәчет, китапханә халыкка хезмәт күрсәтә. Күп кенә җирлекләрдә мәчетләрне карап тотуга, ремонтлауга, җылытуга үзара салымнан да акча бүленеп бирелүен, яисә район башлыгыннан ярдәм сорыйлар. Әмәкәй авыл җирлегендә гел бүтән төрле вазгыять. Авыл халкы Имам Хатип Хәснулла Хамидуллин белән тыгыз элемтәдә тора. Аның хезмәтеннән авыл халкы да бик канәгать. Соңгы елларда җирлегебездә байтак үзгәрешләр булды. Менә бу үзара салымның файдасы да күрәбез инде. Шуныкы дибез күбрәк. Жоллар каралып торыла инде. Су һәр даим бар дигән кебек. Гомумән яшәешкә кирәк булган эшләрне эшләү өчен менә бу үзара салым акчалары үз эшен эшли дип уйлыйм инде мин. Мин шушы авыл җирлегенә дә 41 ел яшәйм һәм бик күп председательләр белән авыл җирлекләрендә эшләдек. Безнең авылыбыз бик матур, бик табигаты бик матур, авылыбыз бик ямьле. Менә көннән көн яңара, оҗмакта яшәгән кебек яшибез, Аллага шөкер. Нәрсә дип әйтим, юлларыбызны карыйлар, халык мәнфәгатен бик әйбәт итеп кайгыралар. Җирлегебездә матур итеп тормыш алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә, шартлар да бар. Худайга шөкер дип кенә яшибез. Үзара салым акчалары хисабында авылларның йөзе үзгәрә, заманча уңайлыклар хәзер авылларда да бар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җыеннарга октябрь, Үрәзмәт һәм Метрәй авыл җирлекләре нокта куйды. Җыеннарда район җитәкчелеге катнашудан файдаланып, халык үзен борчыган мәсьәләләргә җаваплар да алды. Октябрь авыл җирлегенә кергән Октябрь, Әндереш, Бәкәбез һәм Сөеке авылларында бүген 233 хуҗалык исәпләнә. Бу сон түгел, ләкин аларның 179-ында гына даими тормыш итәләр. Бу шихаталар саны шактый. Җирлектә халыкның 54-те читтә яшәп эшли. Югыйсә җирлекнең үзендә дә менә дигән итеп яшәргә була. Авыллар, юллар су белән тәэмин ителгән, урамнары якты, зиратлары караулы. Буларны һәм башка көнкүрештәге мөһим сорауларны хәл итәргә үзара салым акчасының зур файда булуын билгеләп үтте җирлек башлыгы. Җирлектә Егетханың башланганнан бирле бик күп зур үзгәрешләр булды. Бу үзгәрешләрне Илгиз Мафурҗанович тагын да дәвам итсә иде, авыл халкы бик рәхмәтләнә. Җирлегебез алга бара, Аллага шөкер. Шунысына сөенәбез. Җирлектә алга китеш шактый инде. Аның җитәкчесе буларак теге тынгысыз хезмәт сөючән, үз авылын үз итә белә торган Илгиз Мафурҗановичка бик рәхмәтле. Башка җирлекләр белән чагыштырганда биредә үзара салым акчасын шактый саллы җыйганнар. Сөеке һәм Октябрь авылларында халык бу сумманы кеше башыннан 700 сум дип билгеләгән булса, Бәкәбездә 1000 сум, Әндереш авылында 2000 сум күләмендә билгеләнгән. Бәкәбез халкы калмый яша күпер кирәклеген белдергән, Әндерешлеләр урам юлына ремонт ясыйбыз дигән карарга килгәннәр. Максатларына ирешкәннәр дә бүгенге көндә уйлаганнары тормышка ашкан. Үрәзмәт авыл җирлегенә керүче Үрәзмәт, Бүләк, Сикия, Шишмә авылларында 139 хуҗалыкта 346 кеше яши. Шуларның 17-се студент, 29-ы мәктәп укучысы, 10-сы мәктәпкәчә яшьтәге балалар. Халык саны елдан ел кими. 4 ел элек җирлектә 407 кеше яшәгән булган. Җирлектә кыршы Илгиз Зиннуров үз эшен җәелдергән. Күпләп каз үстерүчеләр дә бар. Безнең җирлегебездә яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр бар бүгенге көндә. Менә асфальт юллар салдылар, клубларыбыз эшләп тора. Үзебез дә шул клубта йөрергә тырышабыз инде. Бик теге яшь булмасак та, авылны бетермәс өчен бөтен чараларда катнашабыз. Безнең Үрәзмәт җирлегендә тиешле мөмкинлекләр барысы да куелган. Кешеләргә яшәр өчен балалар бакчабыз, мәктәбебез бар, иркен биналы клубыбыз, мәчетебез бар. Мәчеткә йөрергә дә безнең өлкәннәребез бар әле.
4 авылга бер башлангыч мәктәп, бер балалар бакчасы эшли. Үзара салым акчаларының ярдәме зур булуын билгеләп үтте җирлек башлыгы Әлфир Закирҗанов. Бүләк авылында 156 мең сумга күпер ремонтланган, Үрәзмәт авылында чишмәне су линиясына тоташтыру эше башланган. Чишмә авылында 380 мең сумга урам юлына ремонт башкарырга планлаштыралар. Метре авыл җирлегенә Метре, Ольгина, Салавыз-Мухан, Иске Чакмак, Үрнәк авыллары керә. Җирлектә 1105 кеше яши, шуның 320-се пенсионерлар. Салавыз-Мухан һәм Метре авылларында ял итү өчен уен майданчыклары белән парклар булдырылган. Метре авыл җирлеге территориясендә гомуми белем бирү мәктәбе, башлангыч мәктәп, 2 мәдәният йорты, 2 авыл китапханәсе халыкка хезмәт күрсәтә. Яшәр өчен, яшьләр өчен дә, уллар өчен дә мөмкинлекләр шактый, 2 авылда да урамнар төзек, чүпләрне вакытында җыялар, йортларны һәр төзекләндерәләр. Күпчелек инде йөреп эшли, авылда шулману, Муханда инде тавык фермалары төзелә башлады. Аларда шактый кеше бирә. Җыенда халык авылга имам-хатиб билгеләү кирәклеген дә искәртте. Бу өлкәдә яшь, перспективалы кеше сайланса, тагын да атышлы буласын билгеләп үтте җыенда катнашучылар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Вакытыма бугылка язучылар арасында бүләк уйнату матур традицияга әйләнде. Татмедиа акционерлык җәмгыяте үз составында газета журналларга язучылар арасында быел мотоблок һәм башка бүләкләр уйнатты. Бүләк уйнатуда катнашу өчен район газетасына һәм бер журналга язылырга кирәк иде. Кыйммәтле призларны уйнатуда акционерлык җәмгыятенең 1049 абунәчесе катнашты. В данный момент мы от Татмедиа издаем очень много книг, журналов, и каждый год проводим конкурс среди наших любимых читателей, подписчиков, которые любят наши издания. Призларны уйнату лототроннан бердән алып 1049-га кадәр соннарны сойлап алу ысулы белән үткәрелде. 15 кешегә бәхет елмайды. Аның берсе Тохир Самигуллин. Ул физик укытучысы һәм Татмедиа газета журналларын инде 40 ел буе алдыра. Ул акциядә мотоблок отты. Я очень рад, что выиграл мотоблок. Я ее буду использовать на все 100%. Акциядә катнашыр өчен Татмедиа басмаларына кимендә 6 айга язылырга кирәк иде. Биектау районында яшәүче ханым да бу акциядә көчен сынарга була һәм планшет ота. Спасибо всем за такой подарок, за такой выигрыш. Мы очень рады. Бүтән бүләкләрдә уйнатылганнан соң акция җиңүчесе Тохир Самигуллин түбәндәге видео язманы җибәрде. Анда Тохир әфәнденең яңа мотоблокның хуҗалыкта куллануын күрергә була. Акциянең башка призерлары да кирәкле бүләкләр, утук, тузан, суырткыч, блендер, телевизор һәм ягулыкка сертификатлар отты. Мондай акцияны Татмедиа ярты ел саен инде 6 ел үткәрә. Лейсан Сабирова, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе. Июнь айында илдә медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме билгеләп үтелә, ләкин пандемия сәбәпле аны үз вакытында зурлап билгеләп үтү мөмкинлеге булмады. Ниһаять, узган җомгада табибларыбызның эшчәнлегенә бәя бирелде. Медиклар бәйрәме бүләкләргә дә бай булды. Бәйрәм чарасыннан Лейсан Сабирова репортажы. Мин аларны яратам. Кешеләргә икенче шанс бирәләр яшәргә. Тормышыбызда табибларның роле зур. Бәлки моңа кадәр аларның мөһимлеген бераз аңлап бетермәгәнбездер, ләкин яңа коронавирус пандемиясе күзләрне ачты. Баксаң, табиблар безгә һава кебек кирәк, аларсыз яши алмыйбыз икән. Кояшлы ык ял итү паркында узган чарада да бу сүзләр яңгырады. Пандемия вакытында зур батырлык күрсәткәне өчен район башлыгы Рамил Мулин табибларыбызга зур рәхмәтләрен җиткерде. Быел инде барыбыз өчен дә бик үзенчәлекле ел булды. Шушы шир афаты килү сәбәпле безнең инде планнарыбыз да, тормышларыбыз да бик үзгәрде. Һәм инде чыннан да җәмгыятебез, халкыбыз шушы зур бәла килгәндә беренче чиратта әлбәттә сез ярдәмдә булдыгыз. Шуңа инде мин бүген сезнең каршыда башы зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Район башлыгы шулай ук үзәк хастаханә баш табибы Рамил Мирзахановның эшендә югары бәяләде һәм алга таба да бергә эшләргә ышанычын белдерде. Бүгенге көндә июнь белән чагыштырганда 10 мәртәбә кимрәк авырулар ачыклана. Әмма ләкин бүгенге көндә дә бу внебольничная пневмония дигән чирләр һәр көнне булып тора. Бәйрәм вакытында да райондашларыбызның сәламәтлеген кайгыртып, районның баш табибы әле гриппка каршы вакцинаның мөһимлеге турында да әйтеп узды. Гриппка каршы вакцина казатырга онытмагыз, зинһар өчен районга кайта башлады һәм башланды шушы вакцинация. Һәм дә инде тиздән яңа коронавируска каршы вакцинация тоже булачак. Аны да үтәргә кирәк дигән фикер. Бәйрәмдә 60-тан артык медицина хезмәткәре Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының һәм район башлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде.
Бүләкләр белән бергә акчалата премия да булачак дип ышандырдылар. Бәйрәмдә юбилейларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чара район үзешчән артистларының чыгышы белән үрелеп барды. Рәсми өлештән соң бәйрәм чәй өстәл артында дәвам итте. Лейсан Сабирова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Җирлегебездә төзекләндерү ремонт эшләренең тукталып торганы юк. Социаль учреждениелар яңа төсала, яңа парклар барлыкка килә. Һәм әлеге эшләрнең барысы да халык белән киңәшләшеп, уртак көч белән башкарыла. Шуңа дәлил, яшьләр спорт комплекс территориясын төзекләндерү буенча фикер алышуга җыелды. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Яшьлек стадионы 2007 елда кулланылышка тапшырылган иде. Территорияны яңарту, төзекләндерү таләп итә. Наталья Фишман төркеме биредә паркларны яңарту программасы нигезендә төзекләндерү ремонт эшләрен алып барачак. Эш башлар алдыннан гадәттәгечә җирле халкы белән фикер алышу булды. Есть какие-то особенности у каждой территории, например, там, какие-то деревья или какие-то памятные места, какие-то особенности у конкретного там, не знаю, житель, может быть, с чем-то жители связаны, история. Мы хотим понять, есть ли такие особенности для того, чтобы как-то отразить это в общественном пространстве, сделать более уникальным. Мизгил яшьләр үзәге территорияда балалар мәйданчыгы ясарга киңәш итте. Әтияниләр спорт белән шөгыльләнгәндә балалар уен белән мәшгуль булачак. Әлеге фикерне күпчелек хуплады. Хакимият вәкилләре резинаслекле велосипед юлы кирәк дигән фикерне җиткерде. Һәм территорияда боз сарае булачагын да искәртте. Спортчылар территориядагы спорт мәйданчыкларын яңарту кирәклеген әйттеләр. Безнең дәүләт аңа выделяет 15 миллион сум акча. 15 миллионга нәрсә кертергә тиешбез. Минем үземнең идеялар буенча безнең анда пляжный волейбол бар, аны площадкасын обновлять кирәк. Теннисный корт большой, аны обновлять кирәк. Парковая зона, детская площадка, батутный центр белән Әлмәттәге батутный центрлар бар теге. Җир белән тигез ул кыш көне дә тора, җәй көне дә бар ул шуңа бик уңайлы балаларга булачак. Картинка трасса создавать кирәк, мини булса да. Безнең менә хәзер футбол уйнарга уже тузган. Китапханәчеләр командасы идеяларының күплеге белән аерылып торды. Ату мәйданчыгы, бау канатлы парк, Wi-Fi зона, наушникларны прокатка алу мөмкинлеге һәм башкалар. Мы хотели бы, чтобы на территории стадиона разместили детскую площадку. Пока родители занимаются спортом, дети могли бы играть свободно и не мешать родителям. А также разместить Wi-Fi зону для молодежи, чтобы привлечь больше молодежи, чтобы они занимались спортом. А также разместить стену для скалолазания, чтобы молодежь, тоже любители экстрима, могли тоже играть, развлекаться. А также, вы знаете, хотелось бы, чтобы там создали аренду для самокатов, велосипедов, роликовых коньков. Также, чтобы могли взять в аренду электронные книги, чтобы можно было с удовольствием бежать и одновременно слушать любимую литературу, например. Күпчелекнең фикерләре туры килде. Халык фикерен исәпкә алып, Казан белгечләре үз проектын тәкъдим итәчәк. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе. 3 сентябрьдә илебездә терроризмга каршы бердәмлек көне билгеләп үтелә. 16 ел элек Беслан шәһәрендә булган аяныч вакыйгаларны хәтерлисездер. Белем көненә багышланган бәйрәм вакытында мәктәпне террорчылар тоткынлыкка алып, 1116 кешене 3 көн буе ябып тотты. Муслим Йөрәге скверында бу уңайдан үзенчәлекле акция узды. Бесландагы вакыйгаларны искә алу һәм террорчылыкны булдырмау максатыннан 3 сентябрь көнне бөтен ил буйлап тормыш тамчысы акциясе үтте. Муслимдә аны Мизгил яшьләр үзәге, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге оештырды. Анда район мәгариф хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары катнашты. Акциядә катнашыр өчен Татмедиа басмаларына кимендә 6 айга язылырга кирәк иде. Биектау районында яшәүче ханым да бу акциядә көчен сынарга һәм Биектау районында яшәүче ханым да бу акциядә көчен сынарга. Шурада террорчылыкның зыяны турында кат-кат әйтелде. Мондый куркыныч нәрсәләр безнең тормышта кабатланырга тиеш түгел. Аннан сокланырга һәм аны булдырмаска кирәк. Шу көннәрне без исәп торырга тиеш һәм шушы әйберләр башка булмасын өчен исәп торырга тиеш һәм кешеләр эчендә шул начар фикерләр булмасын өчен берсе дә бер-беребезне хөрмәт итер өчен һәм исәп тотар өчен. Чөнки бу бик
куркыныч әйберләр булган икән. Уку елы җиттеме шушы котышкы җинаятны искә алабыз. Хәер, бу хакта онытканыбыз да юк. 2004 елда террорчылар кулына эләккән кешеләрне азат итү махсус операциясе вакытында барысы 314 кеше, шул исәптән 186 бала үлә, 783 кеше тән җәрәхәтләре ала. Террорчылык бүгенге көндә менә илебездә, башка дөньябызда бик нык чәчәк атып килә дип әйтергә кирәк. Чыннан да бу терроризмны бетерү өстендә инде күпме генә тырышсак та, ул барбыр аны менә без барыбыз да аны бетерү өстендә эшләргә кирәк. Тормыш тамчысы акциясында катнашучылар үсеп утырган чәчәкләргә учлап су сипте. Бу очраклы рәвештә түгел. Беренчедән 3 көн буе сусыз тилмергән Бисландагы террорчылык корбаннарын искә алу булса, икенчедән бу тамчылар фаҗига вакытында түгелгән күз яшьләрен дә хәтерләтә. Лейсан Сабирова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге үткәргән тагын бер чара вело йөреш быел үзенчәлекле үтте. Чара масса күләм спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясе тарафыннан оештырылды. Чарада катнашу бары тик йөрәк кушуы буенча гына иде һәм велоспортчылар төнге Муслим урамнарын урады. Теманы Мөнир Арсланова дәвам итә. 31 август көнне Тайсыр төзелүгә 100 ел тулуга багышлап кичке Муслим исемле велоярыш оештырылды. Катнашучылар кичке җирдә Муслим йөрәге скверына җыелды. Муслимбездә велосипедта йөрү урыннары бар, бүтән җайлыклары бар, карар җирләр дә бар, бик матур. Шул вело проектта катнашучыларга исән-сау гына йөреп, сау-сәламәт кенә әйләнеп кайтуларын телим. Өйдә утырмагыз, килегез, чыгыгыз, йөрегез. Алдагы еллар белән чагыштырганда велоярышта катнашучыларның саны зур булмаса да, араларында ераклардан кайтучылар да бар иде. Күрдем дә официаль Муслимдә менә шундый объявлениены. Кич белән кичке велопробег була ди. Инде мин хатынга әйттем аннан, хатын әйтә, рәхәтләнеп кайтабыз ди. Безгә инде нәрсәгә ди, без кайтмыйча атнасаң почти кайтып беребез, машинага велосипедны кытабыз да. Муслимдә җөрибез. Акбайлар шундый матур, Муслимбез безнең хәр шундый матур, бәләкәй генә. Быел велоярышта катнашырга 16 яшьтән өлкәнрәкләр чакырылы иде. Ел саен чарага гаиләләре белән килүчеләр бу хакта үкенечләрен белдерделәр. Бик кызганыч быел шулай соң һәм 16+ булганга, югыйсә һаман да гаилә белән килергә теләк бар иде әле. Шул гына. Аблай килергә риза, һәр вакыт шатланып киләбез. Велосипедчылар төнге Муслим урамнарыннан үтеп, кояшлы ыкъял зонасының яктыртылган юлларыннан да урадылар. Кабат Муслим йөрәге янында очрашкач, мондый чараны тагын да үткәрү турында килештеләр. Юлларда иминлекне район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре тәэмин итте. Мөнир Арсланова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Унбереннән 13 сентябрьгә кадәр Татарстан Республикасы президентын сайлаулар уздырыла. Сайлаулар барышын җәмәгать күзәтүчеләре, кандидат һәм партиядан күзәтүчеләр, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре карап торачак. Республиканың барлык территориаль сайлау комиссияләрендә видео күзәтү чаралары оештырыла. Барлык тавыш бирү протоколлары QR-код инновацион технологиясын кулланып ясала. 43 сайлау участогы сайлау бюллетеннәрен электрон эшкәртү җайланмасы белән җиһазландырыла. Тавышларны санау автомат рәвештә булачак. Безнең президент, безнең сайлау. Окна мечты, хыял тәрәзәләре, ПВХ һәм евро агач тәрәзәләр, балконнар, алюминий һәм ПВХ ишекләр һәм витражлар, капкалар, роль ставни. Булар барысы да бездә. Гарантия 10 ел. Заказларны банктан башка гына рассрочкага ясау мөмкинлеге бар. Безнең телефоннар 8939 393 48 48, 8917 879 61 62. Профессионаллардан эшләт.